Rabita битенә сезгә сорау бирәсе килгән иде, менә президентның юлламасыннан чыгып. Ул әйткән иде, татар халкын өчен авылны сакларга кирәк дип, сез ничек уйлыйсыз? Авылны саклап калу юлы белән без татар халкын саклап кала алабызмы? Авылны бетерер өчен без 80 ел көрәштек. Татар авылларын бигрәк тә бетерер өчен. Безнең хөкүмәтнең сәясәте авылга, җиргә битараф яки зыянлы караш була килде һәр вакыт. Земля крестьянам дип шигар белделәр. Байлардан җирне тартып алдылар да ярлыларга бирделәр. Ярлылар да фәкыйрь калды, байлар да фәкыйрь калды. Җирнең иң яхшы хуҗаларын урта хәлле крестьяннарны кулак дип аткардылар. Алар кулак түгел, алар хезмәтче, батрак тотмыйлар иде. Бары тик үз эшләре, күз көчләре белән генә эшлиләр. Яны 3-4 малае бар икән, 5-6 кызы бар икән име. Бары тик үз көчләре белән, үз көче белән тапкан кешене кулак дәрәҗәсенә менгереп яки төшереп, авылны бик нык кемсеттеләр. Авылда яшәү кыенлашты. Bir хезмәт көненә 100 грамм арыш биргән чаклары бик күп булды. Каян ашатсын ул име менә 365 көн эшкә чыккан булса крестьян. 365 36 кило арыш тиядер. Bir ел хезмәтенә 2 пот. Аның семьясында уртача ул вакытта 7 кеше татарда. 7 кеше. Менә шул кадәр кул хәленә китереп җиткерделәр дә авылдан кача башлады кеше. Без авыл саклау турында сөйлибез хәзер. Бит тамырына балта чаптылар. Хөкүмәт сәясәте тамырына балта чапты. Хрущев вакытында вак авылларны берләштереп, вак авылларны бетереп, алар булганчык шәһәр тибендә авыллар курдылар. Bütün вак авылларда бергә җыеп, ул бергә җыелган һәр вакыт конфликтта була. Ул үз хуҗалыгында 24 хуҗалыкта рәхәтләнеп колхоз төзеп ятадыр. Моны бергә берләштеләр дә атавылны, ана кызны белми башлады, ятсызлык башланды, арак эчү башланды. Менә шушылай итеп излекле рәвештә авылларны бетерү сәясәтеннән соң авылны турында хәзер кайгырта башладык. Бәлки соң түгелдер әле. Инде мал асрау бик нык кыенлашты бит инде Сталин вакытында. Курма әзерләү юк. Урларга тиеш була. Колхоз кешесе үз милкен урларга тиеш була. Без бит инде гомум милек дип санадык. Үз милкен урларга тиеш булып чыкты. Чөнки хезмәт көненә яшәп булмый, сыйыр асрап булмый. Бик батыр кешеләр генә сыйыр асрыйлар. Сталин вакытында име. Менә ниндидер бер үҗәтлек ничектер менә шушы кара көннәре менә Совет кешесенең кара көннәре шуннан читкә чыгып китә башладылар. Казакъстанга, Үзбәкстанга, Кыргызстанга читкә тарала башлады яхшы, акыллы хезмәтче кешеләр. Шуңа күрә бит китә алмаган кешеләр генә калды. Авыл бик нык зәгыйфләнде. Әле һаман авыл тарткалашты. Һәр авылда bir төбәктә 20-шәр урта мәктәпле авыллар бар иде. 30-ар урта мәктәпле. Хәзер кая карыйсың? Юк. Шуңа күрә бит үршем дә кимеде. Без менә шушылай битердик авылны. Хәзер инде калганын әле безнең башкалар белән чагыштырганда шөкер. Әле татар авыллары яши. Нәрсәгәдер өмет итеп яшиләр. Менә хәзер инвесторлар инде. Инвесторларның миңа калса, алар мал турында гына уйлый. Менә халыкның эшчәнлеге турында, менә культурасы турында инвесторлар уйламый. Хәзер без культура сарайлары, культура йортлары дип атыйлар инде хәзер. Бик дөрес, мәдәният йорты дип атыйлар. Дөрес атыйлар. Чөнки дан культура дип атыйлар иде. Менә ул жактан әле бар ниндидер бер уңай күренешләр бар телне саклау мәсьәләсендә. Менә 10 еллыклар бетте. 11 еллыклар бетте. Хәзер башлангыч мәктәпкә 4-5 бала йөри икән, ул мәктәпне ябалар.
Ул мәктәпне ябаларда, күрше авылга автобус белән ташыйбыз диләр. Авыз әле ватык була, бураннар була. Бала сабый, ничек йөрсен? Ничек йөрсен анда? Ничек культура? Әлсерәп кайтып җыгыла ул име. Анасы борчылып тора. Менә хәзерге көндә авыл культурасы, шәһәр культурасы дип мен аерып карамас идем. Аның икесен дә сакларга кирәк. Авыл культурасын да сакларга кирәк, шәһәр культурасын да сакларга кирәк. Мин рецептлар бирә алмыйм монда. Чөнки яшәү юлын күрсәтә алмыйм, мин сәясәтче түгел беренчедән. Икенчедән мин бик аналитик акыллы кеше дә түгел. Ләкин ниндидер бер хыяллар бар. Мәсәлән, татар телен саклау, культураны саклау бит инде. Динне саклау ул бит инде культураны саклау. Җырлай биюне, фольклорны саклау ул бит культура. Менә йолаларны саклау ул бит культура. Менә хәзер без йолаларны беләбезме? Без йолаларда тәрбия алабызмы? Авылда да төрлесе бар. Оныклары белән белер-белмәс русчасы белән русча сөйләшәләр. Юк татарча сөйләшсен, юк, менә шуңа улык рәхәтләнеп русча сөйләшә. Шуның белән инде вәссәлам, ул татар авылына кайтып татарча, саф татарча өйрәнә алмый. Иң беренче үзебездән тора. Хөкүмәтне дә гаепләмигәлебез, Мәскәүне дә гаепләмигәлебез. Ниндидер бер кара кешеләрне дә гаепләмибез. Алар бар, булачак инде алар, Үзебез нәрсә кылабыз? Үзебез гаиләдә авылны алабыз бу вакытта. Авылдагы йолаларны саклыйбызмы? Туй йолалары, никах йолалары. Әйтгәндә ашау йолалары. Милли ризыкларны әзерлибезме? Өйрәтәбезме балаларыбызга менә шулай фәкыйрьләнә бара кухня, татар кухнясы фәкыйрьләнә бара. Инде татарча саф сөйләшәбезме? Менә шулай тәрбияләргә кирәк. Бит иң беренче үзебездән тора, ата-анадан тора. Ата-ана саф телдә сөйләшә икән, бала саф телдә сөйләшәчәк. Ата-ана йолаларны тота икән, бала йолаларны тотачак. Иң беренче йоланы сакларга кирәк. Йола ул язылмаган канун. Хәтта ул конституциядән дә өстен йола. Йола гадәт дигән әйбер. Мәсәлән, нинди, кайсы милләтләр? Әйтик, казаклар, кыргызлар, үзбәкләр үзләренең йолаларын безнекегә караганда ныграк саклый. Кавказ халыклары үзләренең йолаларын безнекенә караганда ныграк саклый. Без уртада утырабыз, без инде әкренләп, без иң беренче руслаша баручы халык. Менә моннан уратып алынган, Кавказ мөселман халыкларында нинди йола булган булса, татар халкында да шул йолалар бар иде. Үзбәк халыкларында, кыргыз, уйгыр, Урта Азия халыкларында нинди йола булса, татарларда да шул йола бар иде. Аларда сакланган 90%, бездә сакланган 7-8-10%. Бу гаиләдән тора. Менә шәһәр культурасына тагын күчеп карыйк, шәһәр культурасы. Нәрсә? Татар мәктәпләре булмады бит инде безнең балалар үскәндә. Бер мәктәп бар иде. Аны хәзер инде урыс мәктәпләрендә татар теле кертәләр, алай гына котылып булмый. Ул систематик рәвештә өйрәнгәндә генә булырга мөмкин. Шуңа күрә тагын бер кичкенә буҗра гаилә. Гаилә ул дәүләт. Менә Казанда укыйбыз. Казанда безнең балалар. Безнең якын тирәдә 2 трамвай белән генә йөрергә мөмкин татар мәктәбе, 35-нче мәктәп бар иде. Мин хәзер 1-нче сыйныфтан 2 трамвай белән баланы йөртә башласам, менә монда тагын 2 трамвайга утырып кайта башласам, алай кирип тел үзләштереп булмый. Менә хәзер бит инде шундый фикердә бар. Менә күп кеше шулай дип әйтә. Гаиләдә без татарча сөйләшәбез, менә балалар бакчага китәләр дә рус теленә күчәләр дип. Ул бик еш күзәтелә торган күренеш. Түгел. Хәйлә.
Үзләрен аклар өчен хәйлә, үзләренең мәктәптә ядарында татарча сөйләшмәгәннәренә хәйлә. Бу сылтау. Минем 2 улым да урыс мәктәбе бетерде. Аяз Гөләевнең 3 малай да урыс мәктәбе бетерде. Нури Хәмфәттәхнең 2 малай да урыс мәктәбен бетерделәр. Татарча укыйлар, татарча уйлыйлар, татарча сөйләшәләр һәм татар сәнгатенә хезмәт итәләр. Менә бу сезгә ни? Исбат. Ул менә без Себердә яшәдек, татар мәктәбе юк иде. Шуңа күрә минем балам татарча белми. Ялган. Алдау. Үз-үзеңне алдау. Сылтау, үз-үзеңне аклау. Грузин Япониядә яшәсә, грузин гаиләсе. Ул грузин булып тәрбияләнә. Ул бии, лезгин кенә бии, име ул пешерә, үзенең хачапуриларын пешерергә өйрәнеп кайта. Японча белә, инглизчә белә, грузинча белә. Ул име Грузиягә кайтканнан соң ак карга булып йөрми. Шатырдатып бии, име грузинча сөйләшә, грузин фольклорында тәрбияләнгән ул менә нәрсә тота. Быжыра тота. Австралиядә бер немец гаиләсе яши икән. Ул Австралиядә инглиз булып кайтмый, австралиян булып кайтмый. Немец булып кайта. Ул Бахны тыңлый, ул име Бетховенны тыңлый, ул име рәсем сәнгатенә килә кайта йөриләр алар име. Һәм алар үзләренең якташлык җәмгыятьләре аралашалар. Ул саф немец булып кайта, күп телләр белеп. Бу сылтау дип атала. Үз-үзен аклау. Ул бернинди нигә дә сыймый. Менә Финляндиядә 1000 халык яши, фин татарлар. 6 тел беләләр татарлар. Иң беренче ана теле татарча, фин теле ана теле аларның, швед теле ана теле, 3 дәүләт теле анда. Шуннан соң алар инглизчә, французча өйрәнәләр, яки анда испанча 2 тел. Җал итәргә барганда Төркиягә төркчә өйрәнәләр, якын тел якын, төркчә беләләр. 6 тел. Башлары ярыламы балаларының? Әллә культуралмы? Саф татарча сөйләшәләр. Багысы, Татарстанда туганнар име телне белми. Себердә тудым дип акланалар. Безнең татар мәктәбе булмады дип. Ой, рәхәт. Татар мәктәбе юк, шуңа күрә без име рәхәттән урысча сөйләшәбез. Нигә безгә татар теле? Бу бик гөнаһлы сылтау. Хәзер ярар. Ушайлар булсын өчен нишәргә кирәк татар? Гаилә. Бер. Менә име гаилә ул дәүләт. Онда бөтен нәрсә дәүләт. Кырмыска оясында да дәүләт. Бал кортында да дәүләт. Онда ана корт, монда ана кырмыска. Име баш, аларда тәртип. Аның эшчесе бар, тәрбиячесе бар, нянькалары бар, ниләре бар, име сугышчылар бар, сакчылар бар, бөтен нәрсә. Ул система, идеаль система бал кортлары белән кырмыскалар арасында. Минем гаиләм дәүләт. Мин анда президент. Хатын финанс министры. Олы малай полицей. Кеше малай халык. Халык башына төшә бөтен әйбер. Минем дә ана теле, дәүләт теле ана теле. Рус теле икенче минем. Килгән кеше татарча аңламаганда гына русчага күчәбез. Менә мин анда, менә балалар хәт нәм-нәм сөйләшсеннәр урамда. Мин каршы түгел. Нәм-нәм сөйләшсеннәр, бусагадан атлап кергәч, алар нәм-нәм телен онытырга тиешләр, ана телендә, дәүләт телендә сөйләшергә тиешләр. Ул канун буларак, тәртип буларак кабул ителгән. Менә олы улым кайтып керә урамнан, бер заманны ашыккан иткән, ашарга кирәк, тагын уенга чыгып йөрергә кирәк. Мам, дай хлеба ди. Мин эшләп утырам, әнисе аш бүлмәсендә. Мам, дай хлеба. Әнисе миңа кычкыра. Әтисе каралы, күрше мише кирде микән әллә, нәрсә сорый микән, кызыксын әллә, минем монда эшем күп. Нурбай икәнен беләбез. Мин чыктым, бәрәк нишләп мише булсын, үзебезнең Нурбәк бит. Алайса нигә урысча сөйләшәсең ул? Мин аңламыйм бит дә хлеба дигәнне. Ey kıyınsanda Nurbek. İyi oldu iman. İpi vereli. Şuşunnansın ol bir ağız söz Rusça etmeydir. Min Rus dilini kimsetmeyim özümün iyide. Min Tatar dilini götürem. Ötüğünde çıkkaç dağın söylersin, Rusça söylersin, Nemisçe söylersin, Nem-Nem söylersin.
Менә тәртип булырга тиеш. Шәй янында йолалар турында сөйләнергә тиеш. Менә шулай булырга тиеш, шулай. Йола. Гаилә коткара, йола коткара. Башка бер әйбердә коткара алмый. Ана телендә гаилә коткара. Ана менә милләтне дә йола коткара. Менә гаилә шундый булган өчен, булсын өчен нишләргә? Ата-анасы тәрбия алырга кирәк. Традицион тәрбия. Һич югында бер йоланың бер пишмагында тәрбияләргә кирәк. Менә минем хатыным да йола буенча тәрбияләгән. Менә аның йоланың да бик кызык яклары бар бит. Мәсәлән, хатын кеше борынгы заманнан иренә исеме белән эндәшергә тиеш булмаган, табу. Рөхсәт ителмәгән. Ире хатынына исеме белән эндәшергә тиеш булмаган. Әнисе, әтисе, атасы үзе кайткач килерсез. Адамым кайткач килерсез. Адам бердән бер ир дигән сүз. Адамым кайткач килерсез. Менә бу йоланың бер шаткысы. Минем бер кашанда хатынга Рузия дип эндәшкәнем юк. Әнисе, карчыгым дип тә эндәшәм. Әтисе, ул миңа әтисе ди, атасы ди. Аталары кайткач килерсез. Менә бу кичкенә вак йола. Ул минем хатында саклана әле. Ну кайберәүләр әлбәттә бу йоланда. Мәсәлән, мунча йоласы. Менә беләсеңме, нәрсә ул мунча? Нәрсә? Ул бит фәлсәфә. Ул бит фольклор. Ул бит чисталык кына түгел. Ул йола, борынгы зан килгән йола. Ул мишкә ягылның да йоласы. Мишкә тыктың да сүгенә шырпысызның да түгел бит. Бисмилла әйтеп башларга. Иң беренче мунчага килгәндә әле. Әмләп керергә кирәк. 10 адым кала, 7 адым кала әмләп кирәк. Ишекне ачканда әмләп аннан чыгына ишекне ачарга кирәк. Ни өчен? Ни өчен? Син әмләмичә кинәт ишекне ачсаң, бәлки анда пәриләр мунча кереп ята торганнардыр. Пәрине күргәч сине зәхмәт суга, пәрине дә зәхмәт суга имгәнеп калалар ике якта. Ул фольклор. Ләкин хикмәт әдәплеккә өйрәтә. Бәлки күрше хатыны җуынып утыра торгандыр. Әнисе эндәшкәндә мин белми калганмын. Яки ир белән хатын да җуына торганнар. Аларны кыен хәлгә куймас өчен шулай эшләнә бу. Менә ул халык фольклоры дип атала. Халык тәрбиясе дип атала бу, име? Кешедән битәр үзең ятка каласың бит әле. Менә шулар өстенә барып кирсәң, ни ят, име? Кеше булса әзерләнегез. Кеше баралу дип кычкырса, инде кирмисең. Ул абзарга да шулай. Абзарга да шулай еді. Пишән кибәне ортасында тора икән, пишән кибәне. Син анда да шулай эшләргә тиеш, чөнки анда бер кеше бер нәрсә эшләп утыра торгандыр. Кысталгандыр. Ул инде җүтәлләү түгел, ул тамак кыру дип атала. Урманга кергәндә дә шушы эшләргә кирәк. Кайсы хәзер халыкта бу юла татарда? Менә ул бит халык тәрбиясе, халык педагогикасы бу. Менә шушында тәрбияләнгәндәге. Халык педагогикасын инде без оныта барабыз. Шуңа күрә радио, телевидение, информацион сез эзләргә тиеш менә. Менә турыдан тур тапшыру, йолаларга багышланган. Нәрсә ул йола дигән тапшырулар эшләргә кирәк. Газетада жарырга кирәк, радио, телевидениегә, мәктәпләрдә кирәк. Мәктәпләр үзләре дә йоласыз укытучылар укыталар. Олар йола турында сөйли белмиләр. Менә мин 3-4-5 сәгать дәрес бирә алам йола турында. Туй йоласы, сөннәт туйы. Менә шәһәргә киткән кешеләр өчен шәһәр Нәкъ шушы әйбер булырга тиеш. Йотылмасын өчен үз йолаңны белергә кирәк. Әгәр дә син йолаларда тәрбияләнгән җегет булсаң, сине бер генә яман гадәттә үзенә тартып ала алмый. Чөнки син бирешмисең. Син үзеңнең горурлыгың арта синең име. Шуңа күрә ниндидер теге мафиялар, ниндидер наркоманлар җиңә алмый син йолада тәрбияләнгән булсаң. Ул бик зур әйбер, ул бик конституциядән дә зур әйбер йола дигән сүз. Менә бу тема бу, диссертацион тема бу. Бу моның турында бит студентлар сыйныф эше башкарырга, диплом эше башкарырга, докторский якларга тиеш. Нәрсә ул йола? Йола ул милләтнең тоткасы. Милләтнең тоткасы. Менә шушы йолаларны кайтарырга башларга кирәк. Без әле аны уйлаганыбыз да юк име?
Балаларга, кичкене балалардан ук тәрбияләргә кирәк менә. Менә ни өчен тырнакны кискәндә? Ничек кисәсең тырнакны? Ничек киселә тырнак? Менә тырнакны берсенә күршегә кирип кисәргә ярамый. Бу бик зур гөнаһ. Син анда тырнагын калдырып чыгарга тиештең. Син тырнакны җыеп барырга тиеш. Әби тырнакны кисәдерим, мен үзем кисәдерим, ике кулны да үзем кисә алам. Әнекәш сол кулын, оң кулын кисә алмый. Әби санатадыр. 10 тырнак булырга тиеш монда. Кая берсе? Шиткә чәчрәгән таптыра. Әби ни өчен? Менә син шиткә чәчрәгән, ул кешенең аяк табанына җагыра да ширҗыга. Яки анда шайтан менә шушы синең киселгән тырнагыңа ашаңа алып килеп сала да син ширлисең. Шайтан да юк, шурт та юк. Тәрбия бар. Үзенә күрә куркыту, ләкин шүрләтү. Аягыңны селкеп ашаганда нигә аягыңны селкеп? Шайтан чакырасың. Нәрсәгә шайтан син ашаганны җотып утыра. Син ач каласың, әле ул ач вакытта бит. Менә шуннан әкренләп, мин бит шайтанга ышанмадым, бер качан да кем әйтмешли. Ләкин мин аны колагыма салып куйдым. Бу тәрбия. Тәрбия. Шәһәрдә дә тәрбияләп була. Мин сезгә берничә гаиләне язучылар арасында күрсәтеп калдым. Яки анда артистлар арасында да бик күп оныклар. Әле балаңның татарча белүе синең әле татар гаиләсе икәнеңне исбат итми. Оныгың татарча белгән чиракта син инде менә мин балалар, татар балалары тәрбияләдем дип әйтә аласың. Хәзер әйтелә бит, шәһәр татар мәдәниятен сакларга да кирәк дип. Анысын ничек сакларга була? Шул ук ысул. Шул ук ысул. Ана теле йола һәм хөкүмәтнең игътибары. Ана теле йола хөкүмәтнең игътибары. Ул институтларда ул бик күп газетасы, журналы, радиосы, телевидение, бик күп радиоларда булырга тиеш, йола турында лекциялар булырга тиеш, дәресләр, мустаханәләр булырга тиеш, мастер-класс булырга тиеш. Менә табында ничек эшлибез хәзер? Кем килә? Җыелып утыру юк. Менә җыелганнан соң әле олы кеше утыргач кына ашый башлыйбыз. Бәләкәй аш битен, аш бала, ләкин олы кешегә хөрмәт. Менә шуннан башлана ул хөрмәт. Олы кеше бисмилла әйткәннән соң, җәгез итешегез балалар дигәннән соң кашык белән без алып ашый башлыйбыз. Бу тәрбияме бу? Тәрбия. Ни өчен бүгенге көндә балалар, шәһәр балалары исәнләшмиләр? Bir подъездда яшиләр, беләләр, гаиләләрен беләләр. Исәнләшмиләр. Культурасызлык. Бу культурасызлыкны безнең татарлар алды. Исәнләшмиләр. Безнең әби өйрәтәдер, менә 4 чакрым укыдык, 3 чакрым җир укыдык. Юлда очраган кешегә, олы кешегә сәлам бирегез. Таныш булмаса да. Ассаламу алейкум, якында исәнмә дип китәргә кирәк. Кирәк. Бездә таныш түгел дип, лифттә Мәскәүдә дә шулай. Бит менә кем әйтмешли, мөселман җылаларында тәрбияләгән, азап тәрбияләнмәгән, бит көнбатыш илләрендә бит таныш булмаса да исәнләшәләр. Good morning. Таныш түгел алар. Good morning. Ничек яхшы һава? Сөйләшеп китәләр, матур итеп. Аннан танышырга сылтау табыла. Матур итеп сөйләш. Бездә менә килеп керә, 5-тәрен таккан класс, 7-нче, 8-нче класс балалар. Синең күзеңә карый, мин лифттә торам. Карый да, борыла да, дыр төшеп китә. Бер менә сарык кебек. Бу культурамы? Бу шәһәр культурасымы бу? Юк. Бездә андый культура юк иде. Бездә исәнләшү бар иде. Ассаламу алейкум. Исән саулармысыз? Арумысыз? Яхшымысыз? Дигән бик күп исәнләшү гадәтләре бар иде. Ул бик зур. Сәлам бирү ул бик зур культура. Сәлам бирү ул основ нигезләрнең нигезе дигән сүз. Менә шушы вагайберләр булар иде сезгә. Вагайбер, ләкин бит культура. Культура. Ни өчен кыңгыраулар юк авылда? Дың кеше килгәндә ни өчен? Капка киләсе. Менә капка чантыр. Тимерчеләр капка киләләрен бер тавыш белән ясамаганнар. Музыкаль слух шәп булганнар. Менә
әминат өтелерінің қапқасы бір түрлі шылтырай. Бұл қапқа біздікі бір түрлі шылтырай. Әбі енді тұқмашы кісінде әминелерге кемдер келді. Солардың қапқасы шылтырады. Анда Ахматтинлердің қапқасы қаралы, олым кім шыға екен, кім кіра екен. Бұл звонок. Бұл звонок, тәртіп. Мәселен, мен қапқаға кілеге басу білән, кіші кіра. Шәрә болсаң кейін. Ят жерлеріңі қаплап үлгір. Яки анда хаван. Шундан әлі ишікке кіра. Ишікке кіра, қарны қаққан бола. Қарны қаққан бола, дүп-дүп дегі бөренеге неткен бола, оннан сібірке біле. Сигнал. Звонок. Кіші кіра. Шит кіші кіра, жарымаған ішләрігізді қойып тұрғыз. Қойып тұрғыз, ұятқа қалмағыз. Мені де ұятқа қалдырмағыз. Культура. Культура. Бізде бүгінгі күнде исәнләшмейлер. Сіз аны көріп тұрасыз. Ол міне бұзау да мү дей. Біз бет кіші балалары бір-бірімізге мү де дейміз. Міне сен шәһәр культурасы. Оны жер ішкертуінде культурасы бар. Жұмыртқа салалар еді, міне сәшуге шыққаста, жоқ енді ол, қазір, жұмыртқа, оңыш болсын үшін, бисмилла айтып, отны жеккен шырақта да, бүтін нәрсе тәмі білән ішләне, бүтін нәрсе культура білән ішләне. Енді қазір ауыл культурасын қалдырдық, культурасыз деп. Культурасыздыққа келі біләктік. Профессорлар есәннәшмей. Оннан енді йыла күтесің. Ол масса көлем болырға тейіш. Мәктәп, балалар бақшасы. Балалар бақшасы. Мәселен, бұрынғы заманда әлі ол жылаларыны сақланған, Захида Тинчурина да сақланған еді әлі бұл жыланың бір қипылшығы. Бізде Ураза құрбан бәйрәмләрендә, Ураза ғайетләрендә бүтін туғанларына жүріп шығадырық. Біз кішкенегіне балалар. Конфет болса конфет, ақша болса ақша, қайыр үлешәдірек. Бүтін туғанларыны қайтқаншы аш кемдерге, міне ғилмен сәттелерге кердім, оны құтладым, оннан соң сен берген күштенесіне тапшырдым. Нәрселер айттысың, шұрсын рәхмәтлер айтты, рәхмәті, мен жәтім қаршықны ұнытмаған асын рәхмәтлер айтты. Фәләнәрге кірдің ме? Ұнытылған болса, кере жібәрі. Ашатмайша. Тәрбие бұл, культура бұл. Оннан соң, келіп кіргәштәді әлі, тезгіне шығып кетіп бұл, мәсен ақүштен әштеп шығып кетіп бұл ме беті. Ол ярлығына болса да, шейін қоя. Шейін де шәрге керек. Ярты тұстаған болса да. Ең бірінші, келіп, апаға келіп, якенді абиға келіп, башмақларını салғаннан соң, тізленіп, әбейнің қолын алып, деп үбәдіректі. Бұл йыла бар. Жоқ қазір. Қырым татарларында бар. Түріклерде бар, сақланған. Мәне Қырым татары үйіне әкер, жоғысақ тұздырып бітірділер Қырым татарларын. Миллет бұлар ұшқып, игәулі бітірділер, ләкін жыланы сақлайлар. Нық сақлайлар. Мақтарға керек. Мәне мен келіп кірем екен, бүтін кіші аяқ үсті барса, мен әлі білмейлер кім екен. Аларының да бөрігі нәқ ұшынды, менің де бөрігі татар келіп кірген әлі қаян көрініп тұра. Бүтін балалар жығырып келіп, менің қолымны өбәлерді маңғайға қойып. Ассаламу алейкум. Аға кіші. Қарым татарлары сақлы. Ұнытқанларымыздың Қырым татарларына үйренуге керек, оларды біздің жыла. Өзбектен үйренуге, германнан үйренуге, грузиннан үйренуге керек, олардың жолалары онымен алғанда ортақ. Міне ең күшлі, ең бітмәш милләтлеріне жыла сақлаған. Кавказдар жыланы сақлай. Орта Азия жыланы сақлай. Аз ішкешілік. Әрмәністанда ойнатқышлар жоқ. Жоқ. Бірден бір ойнатқыш болмаған ил ол әрмән. Әрмәністан. Тәрбие ме бұл, культура ме бұл? Нешіккіне культурады. Ойнатқышны білмей керген халық.
Bizde прописан уже şu ayna tıkışka tirkelgen kişiler bula. Atnasına şert apırılega, bir şert ayna ilega tamam. Biz kültürünü taşlaganbız. At asrağı yılaları var. Atның yılaları, onlar atның mene işliyası, dirviyası, iyeri, kıyışkanlı, tizgini, sağaldırığı, bunların bütünsün atamalarını kim bile hazır? Ona tuyağı, at dağalağı, kegil, neyse ol kegil. Biz bir neyse de bilmiyoruz. Sağaldırıq, bundan alına tırğanı jügen sıkılmasın için sağaldırıq deyip atırlar. Bu saqal deyip etinde. Bu yoğaq sağaldırıq deyip atırlar. Tüşlik, arqalıq, işliya, tej, orba, tegermeş, tekerlek, tuğum, tegermeşin tuğumu koyda. Onun kigileri koyda. Neyse ol kigi. Bularını bala vaqtdan öğretirge gerek. Mene at araştırmalar көп öğretirge gerek. Kiçkine kitaplar çıkarar gerek. Mene bu kigi, spitsi. Bulay. Mene sepitte spitsi deyler. Ol kigi deb atalar. Atның jılası, atның isimleri, olaşa nerse ol, oygır nerse ol, жылқы nerse ol, qırqmıştay nerse ol, qulun nerse ol, Bularning возрастной öýberler, bitinisi ýigit. Näse ol жылқы, näse ol at? Bilmeýler. Biz aty taşap keldik hali. Aýtamdy bunu. Men tam tatar aty taşamy bit. Neşeginde mena kişa soýy başla. Demek sen tatar tügül. Näse? Жылқы iti aşy tatar. At itin aşamy tatar. At Şavşqida bulgan atını aşamy tatar. Soğuş atın aşamy tatar. Ulanın isen sağ alıp çıga turgan hayvan anda. Jir sürgen anda köze soqraygan atını aşamy tatar. Жылқыны aşy. Жылқы şuluq at, lekin jigilmegen, iyer salınmagan, aygır almagan, biye, 4 yaş bulgan biye, simirtilgen biye жылқы. Bu maksus rəvişdə delikates zatlı rızık olarak жылқы iti aşıyız biz. Qartasını aşıyız, yalını aşıyız. Yal. Qaya yal nəzirləv. Yox ol yal. Nersə o? Değil mi? Mene bu jılalar, barsı da jılalar. Yılalarını bilgengə sen özünün tatar ekenini ispat et alasın. Mene sen hazır şitke çıkıp gittin. Nindik medeniyetini alıp çıgasın sen şitke. Rus medeniyetini alıp çıgasın mı? Tatar medeniyetini alıp çıgasın mı? Qatnaş edebiyetini alıp çıgasın mı? Şitiller bilen aralaşabız, köp aralaşabız. Kimler son oldu da Şingis Han mı? Anda kimler sol Tatar var? Samı. Sen gururlanıp söylerlik tarihini bil. Mene şuşa paraxotda barasın mı, poyizda barasın mı, anda kongreslarda qatnaşasın mı, gazsinistaya birge to'g'ri kelgansan, o sorar senden derse o kimler ol tatarlar? Sen şunu 5-6 cümle bilen anlatıp bergetiyir. Onun için mene mında zapas gerek, mene mında zapas gerek, mene mında tilek gerek, mene mında itaat gerek. Mesela Qaysan uyuşkan birinci Tatar devleti. Qaysan uyuşkan. Ben bugün de verdim öyle pedagogik üniversite studentlarına. Bilmeyler. Okutuşu bulurlar, bilmeyler. 2225 yılda uyuşkan Tatar devleti. 2225 yılda bugün onun yubiley günü. Bu yıl yubiley gün bizning. Nishlab ana bayram etmeyler. Nishlab hükümet tarafından yakanda Fenler Akademisi yaki iyeli tarafından bu turda kopaytılmay. Abid 600 yıl Tatarlarını jengenligi turunda Kulikov qırındağı bey qatı kopayttılar 600 yıl deyip. 600 yıl deyip. Gerçi Kulikov qırındağı soğuş ol tufta. Yalgan, vranyo. Bizning dokumentimiz var. Sen oyama, bizning eraga kadar 209 yılda devlet uyuşa, bizning Tatar devleti.
Безнең эрага кадәр, безнең дәвергә кадәр дип сөйләшәм инде. Безнең дәвергә кадәр 216 елны аның башлыгы Туман хан дип тә язалар, Туман хан дип тә язалар. Исеме билгеле, биографиясе билгеле. Аны Батулла жалганны дип әйтерсез. Батулла шыттыра, батулизм белән шөгыльләнә дип әйтерсез. Ну, алыгызда укыгыз, Эдуард Паркер дигән автор, 14 ел Кытайда яшәгән, Кытай телен су кебек ичкән һәм татарларның тарихын өйрәнгән, Кытайларның документларына өйрәнгән һәм ул 2 китап бастырды, даһи китап. Ул 1865 елны Кытайча чыккан, французча чыккан, инглизчә чыккан, 1923 елда русча чыккан һәм 14 елны, 13 елны бугай Вил Мирзаянов тәрҗемәсендә русча чыккан монда. Мен аны татарчага тәрҗемә итәргә җөрим. Ул китапның исеме Татарларның 1000 еллык тарихыннан дип атала. Сатуда булды. Укыгыз. Булмаса, нигә киргез китапханәгә. Икенче китабы Татары возрождение великой нации. Великого народа. Татары нокта возрождение великого народа. Ник өйрәнмибез без моны? Ник без күтәрмибез? Менә без кем бит? Алар татар. Әле ул вакытта түрк дигән исем дә булмый. Без түрк дип язабыз инде, менә төрки халык дип инде. Ул вакытта әле татар исеме генә була. Кытайлар алар бик тәфсилле кеше. Менә мондый төргәкләр сакланган татарлар турында беләсезме? Менә ул Туманның бүтән шәҗәрәсе кем калган идарәдә бүтәнчә язылган. Кем нәрсәгә өйләнгән бүтән нәрсә. Менә алар әкренләп, менә беренче первый тюркский каганат дип тә атыйлар аны. Ләкин каганат дигән сүз түгел, анда кахан дигән сүз булмый әле ул вакытта. Җания дигән сүз бар. Җаният. Җания дигәне повелитель душ дигән мәгънәдә, ул патша дигән сүз була. Менә ул Җания, Туман хан Җания. Аның баласы Багадур. Баһадур. Менә инде аннан икенче, төртенче каганатлар була, анда ниләр, аннан Шыңгыз хан килеп чыга, аннан Батый хан килеп чыга, аннан Алтын Урда, аннан Болгар дәүләте килеп чыга, аннан Россия, Великий Тартары, менә моның хатлы картада Великий Тартары дип язып куелган. Нидән Татар бугазыннан Дунайга хатлы Татары дип аталган Россия. Менә Ondan sonra indi mana 1920 yılında Tatarski Asısra degan devletimiz buldu. Mana hazır indi suverenitet jawlagan bulduk indi. Devletçilikler köp bulgan. Öyle xanlıklar köp. Qasim xanlığı, Aşırxan xanlığı, Kırım xanlığı, Sibir xanlığı, onlar barsa da devletler. Atilla İdil boyunda tuğan. Atil suaga tur Atilla. Mana şahslarımız var. Көтерергә кирәк иман. Менә шуннан соң горурлык, милли горурлык менә шуны тәрбия була, шулай саклап калып була. Мәктәпләрдә сөйләргә кирәк бу турыда. Башка халыкларны кимсетү бәрабәренә түгел әлбәттә. Үзебезне күтәрү бәрабәренә, дөреслекне сөйләргә кирәк. Бу тарихчылар эше, укытучылар эше, тәрбияләр эше, балалар бакчасы эше, информация сезнең телевидение, радио, вак радиолар бөтенесе булырга тиеш бер тегермәнгә су куярга тиеш, йолаларны саклау. Менә шуны коткарып калып була. Әле татар халкының көче җитәрлек. Мискиннәргә ярамый. Әлбәттә инде мин ачу килә татарларның. Бер татарлар, син татарлыгыңны исбат ит. Татар булсаң татар бул, душманыңны ватар бул. Дигән сүз бар име. Шуңа күрә анда урдым бәрдем түгел, балта күтәреп чыгарга мин өндәмим. Ул дипломатик юл белән, илчилек юлы белән һәм матбугат юлы белән җауланырга тиеш.